һәм байлык туегыз. Бу бик тә бәхетле көн. Алда андый көннәр хисапсыз булсын инде. Бүген дөньяда бик сирәк кенә парларга килә торган олы тантаналы көн. Алтын, бриллиант һәм байлык туйлары. Шушы олы дәрәҗәгә лаек булган бәхетле парлар 50 еллык юбилейлар Усмановлар гаиләсе. Соня апай һәм Рәшит абый. 60 ел бергә гомер иткән гаиләнең берсе Юсуповлар гаиләсе. Вәзирә апай һәм Раул абый. 60 елдан артык бергә гомер иткән парлар байлык туена лаеклы булган гаиләләр. 60 елдан артык буена сукмактан аулап калганнар. Бу озын тормышның әчесе дә булган дөйем, кечесе дә булган дөйем. Тик кыйммәтле җиңел хәлләргә хәзрәткә сүзләрсен килә. Ин яраткан, ин сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга, аның гаиләсенә, сахаба-икрамларына һәм анарга ярып киямәт көненә баручыларына Алла Тәгаләнең сәламе ва рәхмәте булсайды. Хөрмәтле юбилейлар, туганнар, ауылдашлар, дин кардәшләрем, ихлас күңел белән сезне барыгызны да тәбрик итәм шушы юбилей белән. Бу Алла Тәгаләнең чынлап та рәхмәте. Карасак, үзебезнең авылыбыздан сезгә насыйп итте шундый зур дәрәҗәгә, шундый яшенә җитәргә. Чынлап та Алла Тәгаләнең бер рәхмәте. Ислам галимнарыбыз әйтәләр, чагыштырып бер мисал китерәләр. Алла Субханаһу ва Тәгалә бер тирәк алма агачын үстерә. Һәм шушы алма агачы өстендә бик күп алмалар. Бик күп алмалар. Алла Субханаһу ва Тәгалә шушы алмаларны икегә бүлеп җир шарында таратыр. Һәм дә менә шушы ике өлештә булганнары дөнья тормышында әгәр дә бер-берсен табалар, иң бәхетле булалар. Димәк, нинди кыенчылыклар, нинди авырлыклар дөнья тормышында һәм нинди шатлыклар булса, алар һәммәсе сабырлык белән бергәләшеп, бер-берсенә терәк булып үткәрәләр. Менә сезгә карап, сез шул бер алма, ике өлештән торасыз. Шуңа күрә бигрәк тә бу зур бәйрәм. Менә сезнең улы яше, сезнең догалар аркылы, сезнең ризалыгы аркылы безнең авылыбызга рәхмәт явып тора. Үзебезнең яшьләребез туа, алар да гаиләләр төзи, алар да балалар таба. Әлбәттә, менә шушы улы кешеләрнең хәйр дугасы аркылы. Шуңа күрә бу бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Һәм дә бигрәк тә менә яшь үсмерләребезгә бу үрнәк булсын. Ничек менә дөнья тормышын апарган вакытта яшь үсмерләргә үрнәк булып торсагыз, әлбәттә киләчәктә дә үзебезнең яшь буыннарыбызда, яшь гаиләләребез бәхетле булачак. Әлбәттә, ислам динебездә барыбызда бик яхшы беләбез. Әти-әниләрнең, әби-бабайларның ризалыгын алу бу яшь үсмерләргә бәхеткә ирешү дигән мәгънәгә аңлатып бирелә. Шуңа күрә менә сезнең ризалыгы аркылы үзебезнең яшь үсмерләргә ирешергә насыйп әйләсен. Бигрәк тә бу бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Киләчәктә дә тагы да улы алтын, аннан соң тагын өстәнрәк ниндидер дәрәҗә бар, шуларга ирешергә насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла Тәгаләнең сәламе ва рәхмәте һәр кайсыларыгызга да булсайды. Безгә хәйгә кебек, безгә матурлык биреп, акыл өйрәтеп, һәм без аларга телибез озын гомер, дөнья матурлыгын, балаларының кайгыларын күрмәсеннәр, тик шатлыкларын да күреп, безнең авылга зур бәхетле булып яшәсеннәр. Зур рәхмәт сезгә барыгызга да. Мәхәббәтегез артканнан артсын.
барлығын ісін саулық, балалар, ұнықлар балалары сізге келіп, бабай, әбейлер айтып, сізге келіп ұнатмыша тегізлікті шайтырып бір-біріңізбен ешерге насып болсын. Соныштық болсын еңіміздің енді біздің хөкімет сізге пенсияны төлей уақытына кетіріп бері кірілді. Соңышыңға да зор вақыт деп айтыра керегені. Сол енді сол балаларының игілігінде ешерге насып болсын. Рахмат сізге. Bugün bizde zor beyram. Bir küp yıllar kul tutunup, gümür etken ailelerini hürmetliyiz. Bu bir de bəxtli gün. Sizge qarab bugün sıqlanabız. Sizge ihtiramımız hatta. Siz layıqlı barlarının en güzeli. Şuna көңіл sizni yarata. Ona kişi bit ol iyi jılısı. Ota bit dünya diregi. Ota bilen ona birge bulsa, tыныш buла, bala yiregi. İsen sağ bulығыз. Xuday sizni tigizlikten ayırmasın. Sizning için sahnada Manira Yadgarova hem Hamza Latipov. Barlı ömürler.
галәмин. Әтием белән, әнием белән. Иң кадерле дөньяда әнием һәм әтием. Сезне тагын бер тәбрик итәм менә шундый зур бәйрәмегез белән, менә шундый озын гомерләр, бәхетле картлыклар насыйп итсен. Бу Алла Тәгаләнең шундый зур бүләге. Киләчәктә дә оныклар белән, балалар белән бергәләп, матур итеп, тату итеп, куанышып яшәргә насыйп итсен. Зур бәхетләр сиңа. Әти, әни сезне зур бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Шулай дәвам етсен үзегезнең бөтен токымыгызга, балаларыгызга, оныкларыгызга, оныкларыгызның оныкларына. Бәхетле кешеләрсез. Сезгә багышлап җыр җырлыйм. Рәхмәт. Уфтанма гомерләр яз кебек үтәлип, шашачы күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма. Бәхет көтә, бәхет эзли бала чактан ул. Бәхет шул ук, картлык килгәч, әйтә алсам әгәр, мин бәхетле диеп шатланып. Хәзер инде сәхнәгә чакырабыз авылыбызның иң ихтирамлы кешеләрен, Каримовлар гаиләсен, Роза апай һәм Фәрит абый. Тормыш авырлыкларына бирешмичә, бер-берегезгә терәк булып, 61 ел бергә яшәп киләсез. Рәхим итегез сәхнәгә. Роза апай, Фәрит абый. Кадерле Роза апай һәм Фәрит абый, иң бәхетле яр битсез. Алтын бәхет яулап алган иң бәхетле пар битсез. Котлау сүзләре белән сезнең балаларыгыз һәм туганнарыгыз. Фәрит абый 29-да гына өйләндем ди. Мин әйтәм, нишәр аласының иреннән дигәчтен Роза апайның үскәнен көттем ди. Бәхетле булыгыз, озын гомерле булыгыз. Һәр вакытта мине поддерживать иттегез. Авыр сүз әйтмәдегез. 32 ел сезнең белән яшәдем. Шул 61 елның 32-сен сезнең белән яшәдем мин. Бөтен яхшылыгыгызны да күрдем. Рәхмәт әниемәтим. Нишегин поздравить мин. Алар мине кунакка чакырсалар да, ара-тура буларына кирип хәлләрен дә белеп чыгам. Шул вакытта шушы Роза кодагый аркамнан яраткан кылачам килде дип сыпырса, минем күңелләрем тулып китә. Ни өчен дисәң, без
әни құшағында үсе алмадық. Шуны күз алдыма китерәм. Роза гөле шәшәк ата диләр. Тәрбияләп торсаң, су сипсәң. Тормыш гөле шәшәк ата диләр. Бер-береңне яратып, сөеп торсаң. Шәшәкләргә тиңлим үзегезне. Алар кебек матур булыгыз. Көз җитүгә шәшәкләр шиңәләр бит, ә сез шиңми. Тагын 5 ел бергә булыгыз, 5 ел тагын истибез. Күңел тулды. Роза апай, Фәрит абай, сезне шын күңелдән шундый матур тормыш көтүегез белән сезне котлыйм. Сезгә киләчәктә исәнлек, саулык, тигез гомер, тагын да күп еллар бергә картаюыгызны телим. Исән-сау булыгыз, балаларыгызның игелеген күреп, матур итеп яшәгез шулай. Безгә үрнәк булып. Зур рәхмәт. Бик матур гына күңелегезгә хош килгән җыр бүләк әйтәсем килә. Кадерле Вәсилә апай, Рәүил абый, һәр чак шулай пар канатлы булып, иңне иңгә куеп яшәгез. Зәңгәр күлдә йөзгән пар ак кыштай, бәхет диңгезендә йөзегез. Сөз бирелә балаларыгызга һәм туганнарыгызга. Молодец. Яраткан минем бер туганым, апайым, изнигем, алар миңа әти әнине алыштырган кебек яшибез без. Кайчан килсәк тә ишекләре ачык һәр вакытта да. 59 елны изнең хәтеремдә бәләкәем шона белән килде, ат белән килде дә апайны төяп, утыртып кайтып китте. Алар инде дилбегәне нык итеп икесе тотып, гомер имгагын җибәреп, менә инде 60 ел бергә һаман шул имгак артыннан баралар. Ялмалы. Имгак артыннан баралар. Матур балалар үстерделәр. Икесе дә ветеран трудалар, безнең изне МТФ-дан бәләкәйдән менмәде, шунда эшләп ветеран булып чыкты. Апа инде тоже тип утырмады, ярый әле авылда пухартир булды.
тырышып шунда үрнәкле булып шал бәйләде матур итеп. Инде менә булар 5 парга да әйтәсем килә. Алар барысы да Советлар чорында, Советлар Союзы чорында туганнар. Менә берсен дә аерып булмый, бөтенесе дә шул кадәр акыллы, тәртиплеләр, үзләре уңганнар, кырыш кешеләр булганнар. Алар бер дә әз генә тавыш булса да кайтып китәм, синең белән торам дип кайтып китмәгәннәр. Менә шунлыктан алар сез безгә барыгыз да үрнәк. Сезне дә барыгызны да тәбрик итәм шушы көн белән. Yok. Кадерле әтием, әнием, сезне шундый матур истәлекле бәйрәмегез белән котлыйм. Сезгә сыйлы гомер, тынычлыкта, кайгы хәсрәт күрмичә, матур итеп яшәргә язсын шушы матур дөньяга. Безне матур итеп үстердегез. Безнең балаларыбызны үстереп бирдегез. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, без сезне яратабыз. Әни, әти, сезне шушы матур көнегез белән котлыйбыз. Әни, әти, сезне гомер биргән өчен эш балыгыз чиксез рәхмәтле. Сезнең изгелегез, ярдәмегез, балаларым дип изелеп яшәгән өчен бик зур рәхмәтләр әйтәбез. Сезгә карап сокланабыз бүген. Безгә үрнәк булып, озын-озын итеп яшәгез. Рәхмәт. Şu zor юбилейimiz белән тәбриклим. Сезгә озын гомер, бәхет, балаларыгызның игелекләрен, шатлыкларını күреп яшәргә насыйп булсын. Поздравляем с юбилеем. Юбилей, конечно, серьезный очень. С вашей легкой руки. И я уже более 26 лет живу с мужем, семья у нас, дети. Это с вашей легкой руки. Вы дали нам дорогу в жизнь. Вам большое спасибо. Сіз бізге өрнәк. Айтты. Василий апай біздің концерттан бір қашанда қалғаны жоқ. Ол бізді бик ярата. Біз сізді шул қадар яратабыз. Рахмат келгеніңізге. Міне сізге клуб исемінен шәшәк, мына болса сарысы аңлата байлықны, болса зур мәхәббәтне. Бәхетле болыңыз. Рахмат. Рахмат. Мәхәббәтimiz яңгыр кебек, сагыш борчуларын юдыра. Кирәк икән шашкын хисләр белән, башкаларны тәмам җуйдыра. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынны
бергә кул тотышып яшәгән гүзәл парларның берсе Бакировлар гаиләсе. Найля апай, Фәрхәт абый, рәхим итегез сәхнәгә. Шуңа сезне йөрәк ярата, ихлас макта, җылы сүзләр генә әйтеп була сезгә карата. Алдағы тормышыбызда нык исәнлек, күңел тынычлыклары, гаилә иминлеге теләп, балаларыбызның, оныкларыбызның хөрмәтен, туганнарыбызның кадерен тоеп, саулыкта, шатлыкта, сыйлы гомер итүегезне телибез. Рәхмәт сезгә барысы өчен. Тәрбияне биргән назыгызга, күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыкның якты назында. Bütün балаларыбыздан, оныкларыбыздан, кияүләребездән, кызларыбыздан, улларыбыздан, bütün туганнарыбыздан. Зур гомер, исәнлек сезгә. Кадерле Найля апай, сезне Фәрхәт Дизни зур бәйрәмегез белән котлыйбыз. Озын гомер, бәхетле картлык, яңа тынычлык, балаларыбызның игелеген күреп, озак яшәргә язсын. Sizler sizi benim Münira paydadır vaktinde yaratып karardı. Barı çıkmadı. Dilime ne çektiler? Ona yeter. Nasıl? 60 yaş. Birge yaşadık. Eğer ilkinde ilk şeydekine bana kokbaşı bulgandım. Bu dedine kutlayayım. Bunu şu jubileyiz bana. Dağı yaşarken de yaşarken motor etip sen bulup ağırmışa bunu dileğimiz bizden. Кадерле Фәрхәт бабай, Нәйлә әбиебез сезне шушы матур туй көнегез белән, юбилейегыз белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, озын гомер, ак бәхет. Без сезне нык итеп яратабыз. Фәрхәт абый, Дизни. Дизни дип әйткәндә юк инде, гел дә син безнең өчен абый булдың. Икәүләп безгә үрнәк булып
гомер киттегез. Алда кинерде сезгә җан сау гомер итәргә күп теләкләр инде. Безнең гаиләдән сезгә бергә утырып чәй эчәргә матур асылы күп теләкләр сезгә. Шул күңелдән сезне шундый матур юбилей белән котлыйбыз. Сезгә кунакка килсәң дә, хәрбиләргә килсәң дә, шул күңелдән шул күңелдән киләсең, тәмле аш сулары, якты йөзләре белән алар безне һәр вакыт каршы алалар. Әтиәни булмаганнан бирле алар безгә әтиәни янында калган Рәшит әби белән Наил апай безне һәр вакытта күмәкләп тоталар. Һәр вакытта матур туганлыкны, матур сүзләрен әйтеп безгә туганлыкны туганлык җепләрен измәскә кушып безгә үрнәк булып һәр вакытта да әйтәләр, шуны без бик тотырга тырышабыз. Зур рәхмәт сезгә, якты йөзләрегезгә, тәмле ашларыгызга. Наил апай, нинди кунак үткәрсәң дә, тәмле, йомшак, борынгыча күмәчләр салып, һәр вакытта да безгә китерә. Зур рәхмәт сезгә. Сез безгә бик ярдәмчел, бик шын күңелегез белән нык ярдәм итәсез. Безнең өчен переживать итеп йөргәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Мен дә Рәиф үземнең исемемнән сезне котлыйм, сезгә бәрәкәтле гомер телим. Мана шулай матур аппак әби булып, бабай булып, намазлык өстендә зак итеп утырырга телим. Бөтен сүзләр әйтелеп бетте. Без сезне нык яратабыз. Сез безгә үрнәк. Менә шунда иш сайбаттан килене, ничек килен булып төштек, сезгә үрнәк булып, таш булып каттык. Шул инде озын гомер бергә тату, матур итеп яшәргә, балаларыбызга да шулай төрле вакытлар була, авыр вакытлар була. Без хәзер лагайдык микән һәммәбез дә. Сез безгә балалар сыман булып калдыгыз. Бәлки ачуламыт та алабыз үзегезне, авыр сүз дә әйтәбездер инде дөнья булгач. Кыен бит инде хәзер яшәү. Сез безне гафу итегез, авыр итеп йөрәгезгә алмагыз, безгә балалар сыман булып карагыз. Сез исән булсагыз, без бала булып яшибез. Шул сезгә рәхмәт. Инде поздравить итим Каргатабай Наил апасына юбилей кичәгезләр. Безгә дә сезнең артыгызын куфитергәсен, багышлап безгә кайтыгыз томалар дигән җырлый менә как раз сез үскән вакыттагы җырланган җырлар мәрхүм Минхат абыйга дуга булып барсын. Минхат абый ризык Минхат абый ризыгы бирне. Хәтергездә булса. Алтын бәхет килде сезгә. Алтын туйгыз булып, пар балдактан нур сузылган гомер юлыгыз булып. Сез бәхетле, бик бәхетле. Алтын туйга җиттегез. Алтын бәясе дә торарлык
гомер юлын үттегез. Ярты ғасыр элек икәү бергә тормыш кырдыгыз. Ничә еллар буе безнең өчен сокланырлык үрнәк булдыгыз. Акты сулар, исте йомшак җилләр. Инде без 50-гә җитәбез. Арканатлы итеп үстердегез. Рәхмәт сезгә, рәхмәт диябез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Тәбрик итәм сезне. Кадерле әти, кадерле әни, тәбрик итәм алтын туйыгыз белән. Телим сезгә озын гомер, ак бәхет, бөтен теләкләрегез кабул булсын. Зур рәхмәт сезгә, бездә булган ишегез. Зур рәхмәт сезгә бергә торган өчен. Озын гомер, ак бәхет телим сезгә. Кадерле әнием һәм әтием, сезне бәйрәмегез белән котлыйбыз. 50 ел кулга кул тотынып, бар булбылдай гомер итәсез. Бер-берегезгә алмас терәк булып, гомер йомыкларын сүтәсез. Бүген сезгә карап сокланабыз, сезгә ихтирамыбыз арта. Сез лаеклы парларның иң гүзәле, шуңа күңел сезне ярата. Безнең өчен пар йолдызлар булып, күңел күгебездә яныгыз. Кайгы сагышлар һич күрмәсен сезнең мәрхәмәтле олы җаныгыз. Балаларын узатабыз. Хәзер хөрмәтле юбилярлар, Соня апай, Рәшит абый, исән генә булыгыз, исән генә. Чәчләрегезгә чаллар кунса да, безнең өчен сез яшь һәм матур, ничә генә еллар үтсә дә. Исән сау булыгыз. Туйыңызга да яшәргә ясыйсыз, исәнлектә, саулыкта. Сезгә бүләк бирик.
Şehirden tabak açtı. Aşığını getirme deyip atıp koydum stakanını. Şundan hatan kızıp gitti, kıymaklarını külge sitti. Aşağı deyip ayşilerim, dibip yıktım ayşilerim. Kızsızlanıp min bileklerini, tertip yıktım şileklerini. Şundan hatan kızıp gitti, şümüş bilen başka soktu. Şundan köngül tınışlandı, bölme işi tınıp kaldı. Güldəgə kıymaklarını alıp, idendəgə mayğa manıp, tatılaşıp öküş bilen, şeyini içtik, şülüş bilen. Yüzkeyinde bu ciddiler balalar, hazırında balalar. Yaşarın eminasında kalası, hey balamın balası. Balamın balası, gözümün parası. Yoldan şekerlerle tatlı muhabbet olmaz. Balamın balası, gözümün parası. Yoldan şekerlerle tatlı muhabbet olmaz. Balamın balası, gözümün parası. Boldan şekerden de tatlı muhabbet olmaz. Balamın balası, gözümün parası. Boldan şekerden de tatlı muhabbet olmaz. Boldan şekerden de tatlı muhabbet olmaz. Sevgili layıklı, bu nege bu почетный грамота бек көп кішіге берілмей ол, бек сирек кішіге ғана беріле тұрған грамотаны лайықлы. Шоның үшін сізге іште мені қазір ендігі пенсиялайына отырмасқа, біздің ауылының ішлеріне қатнашырға, өзіңіздің біліміңізді, өзіңіздің тәжірибеңізді бөлішіңіз. Рахмат сізге, ішіңізге. Қадірлі ауылдашлар, бүгін бек зор бәйрәм, юбиларларының бәйрәмі. Барымызды да матур бәйрәм белән тәбрик итәм. Киләчәктә исәнлек, саулык, семьяларыгызда тынычлык, балаларыгызның, анакларыгызның җылысын тыеп, озак гомер исәнлектә, самый главный исәнлектә яшәргә сезгә. Үзебезнең авыл түрәсенә рәхмәт әйтәсем килә. Менә шушы мероприятияны ул тәкъдим итте үткәрергә. Барлык юбилейларны җыеп, именно бер көнне булсын дип, зур, значимый мероприятие именно авыл клубында үткәрергә дип. Шуңа күрә бик зур рәхмәт талчыбыз. Миңа было приятно с вами работать все годы. Зур рәхмәт. Kora kuruldan, muhtemelde kunglim size eytir sözüm nasıl var? O bilde iki soğusu koyun mısır kal. O bilde iki soğusu koyun mısır kal. Solun bende okuyursun, eytir sözüm eytir kal. Solun bende okuyursun, eytir sözüm eytir kal. Thank you.
яшәдек, сез дә шулай безнең кебек шушы елларга yetib яшәргә язсын. Biz sizin kebek bala olmabız, siz bizden kebek bala alasız yine. Bu bayaka gider o. Şundan kapı itersiz yine. 60 uyuyor. Ne kadar dayaklı. Psikolojide beni dayak tuturup. Şundan mene 60 yıl uyuyor. Şuşu yazımı yatlap bitire olmadım. Boşta girmeyeyim. Buna bu Allah'ım dedi de. Tizerek Allah'ımda deyip min vardım. Kapı itersiz. Mene tınglamız. Ömür öte deyip hiç de korkaymadım. Motor öttü benim ömür yollarım. İptaşım bilen birge tiyizlikte uçtu bizning molay kızlarımız. Nu molayımız hali yok. Tağın. Rahmet eytem. Barınızga bugün bayram yasap bizni jidığız. İsenlikler birsin Xuday sizge, ömürlerini tegiz uzağız. Biz büyük riza, ko'ngillarimiz to'ldi, bizni zo'rlab, hurmat etib, shunda chaqirib, yig'lashim kerak, yig'lamayman, g'afur etdingiz. Yig'layman. Yerdan u haqli yo'q men. Yig'lay olmayman, yig'lamayman men. Shulay ettirib yashadik balalar. Bek zo'r rahmat, chaqirganingiz uchun. Xo'jalarga bek zo'r rahmat. Bunday hollar yo'q edi. Bek zo'r rahmat endi. Qisqasi men darsni so'z bilmayman. O'qimadim, 2 klassni bitirdim men. Shu g'afur etdingiz. Yana yapacağım.